Фестиваль патша һәм өч баһадир катнашлыгындагы әкияти башламнан ачылды. Шуннан соң сәхнәгә фольклор ансамбльләр чыкты. Катнашучылар теле авыл җирлекләреннән килгәннәр иде. Тамашачыларны үз иҗатлары белән таныштырдылар алар. Балалар шәһәрчеге сәхнәсеннән рус, татар, шулай ук керәшен халык җырлары яңгырады. Питрәч таңнары фестивале бер мәйданда 8 фольклор коллектив җыйды. Нәтиҗәдә беренче урын Званка авылыннан килгән Росток һәм Кылайның Рябинушка ансамбльләре яулады. Икенчедә Надеждина авылыннан Надежда коллективы калды. Өченчедә Белкинодан Черемушка ансамбле. Бәйрәм зур салют белән тәмамланды.